Шушы матур жымға кешендә сезне Саба дулкыннары телевидениесі кайнар сәлемли. Бүген 4 апрель кешендә атна информацион программасының чираттагы чыгарылышы. РСФСР һәм ТССРның атказанган урманчысы Нургали Минниханов истәлегенә өстәл теннисы буенча 20-нче ачык шәхси команда республика ярышлары үткәрелде. Шәмәрдәндә смеш өстәл теннисы үзәге ачылды. Район мәдәният йортында Герой әтисе фотокүргәзмәсе эшли башлады. Курсабашта мөмкинлекләр фестивале үткәрелде. Әлеге һәм башка яңалыклар турында тулырак алдагы минутларда сөйләрбез. Узган атна ахыры вакыйгаларга бик бай булды. 28 марттан 30 мартка кадәр РСФСР һәм ТССРның атказанган урманчысы, почет билгесе һәм Октябрь революциясе орденнары кавалеры Нургали Минниханов истәлегенә өстәл теннисы буенча 20-нче ачык шәхси команда республика ярышлары үткәрелде. 30 март көнне Шәмәрдәндә смеш өстәл теннисы үзәге ачылды. Вакыйгаларга күз салыйк. Шәмәрдән спортчылары айрыша өстәл теннисы уенын яратучылар смеш өстәл теннисы үзәге ачылуын көтеп алдылар һәм аны ачу шыпшын бәйрәмгә әйләнде. Үзәкне ачу тантанасында Татарстан рәисе Рөстәм Минниханов, Россия президенты киңәшчесе Игорь Левитин һәм башкалар катнашты. Шушындый ук үзәкләр Татарстанның Опас, Әгерше, Баулы, Ютазы районнарында да төзелгән. Шәмәрдән һәм әлеге район спортчыларын видео элемтә режимында Россия өстәл теннисы федерациясе президенты Александр Бабаков сәламләде. Рөстәм Минниханов билгеләп үткәнчә, Россия өстәл теннисы федерациясе белән багланышлар яхшы нәтиҗәләргә китергән. Кыска вакыт эчендә 5 яңа үзәк төзелгән. Шәмәрдәндәге үзәкне Озон җәмгыяте сафка бастырган. Наконец-то построили такой красивый теннисный манеж в поселке Шамардан. Красивый, хороший проект. Очень рад, что дети уже играют, что им нравится. В принципе, приложили все свои усилия совместно. Мы уж построили совместно с федерацией, которая финансировала, и республика наша тоже приняла свое участие в финансировании. Вот получился такой хороший объект, красивый, в Шамардане. Хочу всех поздравить с открытием этого манежа. Пускай он будет на радость детям. Аннары спортчылар, җитәкчеләр өстәл теннисы үзәге белән таныштылар. Теннис уйнап та карадылар. Россия Федерациясе президенты киңәшчесе Игорь Левитин мәсәлән физик мөмкинлекләре шикле уенчылар белән парлы уенда да катнашты. Аннары кунаклар Саба арена спорт комплексына күчтеләр. Биредә РСФСРның, ТССРның атказанган урманчысы, почет билгесе, Октябрь революциясе орденнары кавалеры Нургали Минниханов истәлегенә өстәл теннисы буенча 2010 елга һәм аннан яшьрәк малайлар, кызлар арасында халыкара ярышлар һәм 20-нче ачык шәхси команда ярышларын ябу һәм җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы булды. Ярышлар Россия Федерациясе спорт министрлыгының рәсми календарь планына кертелгән. Быел турнир Россия, Беларусь Республикасы, Иран, Кытай, Таҗикстаннан һәм Үзбәкстаннан 250-дән артык спортчыны җыйды. В этом году хотелось бы отметить, что турнир проходит после чемпионата России, который состоялся в Республике Татарстан, и сильнейшие спортсмены России принимают участие в этих соревнованиях. Особенно сильный состав у девочек. 6 спортсменок из первой десятки принимают участие в этих соревнованиях. У юношей, мужчин состав чуть-чуть, может быть, по именам послабее, но тем не менее на всех стадиях идет острая борьба, и спортсмены борются за награды. У женщин участвует 69 спортсменок, у мужчин выступает 68 спортсменов. И у нас достаточно большое представительство, это 17 регионов Российской Федерации, плюс иностранные спортсмены, Республика Беларусь, Таджикистан, Узбекистан, Китай, Иран. Финал уеннарын шулай ук Татарстан Республикасы спорт министры Владимир Леонов, Төзелеш, архитектура һәм коммуналь хуҗалык министры Марат Айзатуллин, Урман хуҗалыгы министры Равил Кузюров, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе президенты Рифкат Минниханов һәм башкалар тамаша кылды. Шулай ук турнирны яктыртырга бик күп мәгълүмат чараларыннан вәкилләр килгән иде. Мәртәбәле кунаклар журналистларның сорауларына да җавап бирделәр. Южная Корея, конечно, завоевывает больше медалей, чем европейские, но Европа сейчас подтянулась тоже очень серьезно. Швеция, Германия, ну и Россия тоже. Нету закрытого, это разрешенная деятельность, деньги от букмекерских поступлений, которые приходят на федерацию, разрешено в том числе
инвестировать в спортивные сооружения. Но можно было за эти деньги где-то сделать один, скажем, спортивный зал. Но мы решили пойти по пути именно сделать 5 по доступности именно сельского спорта. То, чем я хотел сказать. Это совместный проект. Здесь софинансировала республика, плюс республика потом после окончания строительства берет на себя содержание этих спортивных комплексов. Поэтому я считаю, использование букмекерских средств в тех объемах, которые разрешено по положению, это очень хороший пример для других федераций. Татарстан Республикасы спорт министрі Владимир Ильоновқа да сұраулар көп болды. Айрушада үстел теннисі ойынының өсіші қызықсындырды. Сегодня мы находимся на международном турнире, да, традиционном. Эти центры, в первую очередь, для развития настольного тенниса на территориях. Вот, конечно же, уверены, что количество перейдет в качество, но все же это почва для того, чтобы население максимально могло загружать эти объекты. Вот, и речь сегодня идет не только о спортшколах, но это, наверное, все-таки приоритет, конечно же, но это в целом для населения, которое может там проводить свой досуг, свое время. Вот, это все-таки люди старшего поколения, вот, которые тоже могут играть в настольный теннис. Это и люди с ограниченной возможностью, почему об этом тоже не сказать. Вы знаете, что сегодня есть такая, ну, так скажем, реальность, что наши бойцы возвращаются с зоны боевых действий, с специальной военной операции, им тоже необходима какая-то социализация. И мы считаем, что вот именно настольный теннис очень такой простой достаточно вид спорта. Я думаю, что если провести сейчас какую-то такую рандомный опрос, что каждый хоть как-то умеет это делать, там инновациями. Вот, провели тоже на вновь отремонтированном объекте, один из немногих, кстати, специализированных центров для настольного тенниса в нашей стране. Вот, была замечательная картинка, спасибо, особенно за финальную часть, да, Матч ТВ. Очень хорошее освещение, на самом деле, всех средств массовой информации, я тоже об этом уже говорил. Вот, будем стремиться, будем развиваться, есть уже результаты, девчонки у нас там выиграли. В общем-то, мы всегда готовы и говорим и федерации, что мы готовы и к крупным международным турнирам. Вы знаете, что в прошлом году мы провели игры БРИКС, в том числе там по настольному теннису. У нас, в общем-то, всегда есть открытая заявка на крупные международные турниры. Если они будут возвращаться в нашу страну, тем более инфраструктура для проведения любого масштаба мероприятий у нас есть. Вы знаете, что сейчас теннисные турниры проводятся там на аренах по 10, по 15 тысяч зрителей. В общем-то, и они собирают своего клиента. Поэтому все для этого у нас есть. Самое важное, чтобы нам разрешили проводить международные старты. И Казань, и Татарстан, тем более при той инфраструктуре, которая сегодня есть, однозначно открыта. Саба районының үстел теннисі ойыны жанатарлары спортчыларға, айруша үзебезнекелерге көч беріп тұрдылар. Гомумән, әлеге ойын районыбызда бик популяр. Балалар да кіші яштан оқуларына ракет қалып теннис үстел артына басалар. Шемерденде смеш үстел теннисі үзәге ашылу безгә өстәмә мөмкинлекләр бирәчәк. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикле спортчыларны җәлеп итү өчен дә ул бик кирәк, диде Саба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов. Бүген районыбызда бик зур вакыйга дип әйтергә кирәк. Шәмәрдән авыл җирлегендә, Шәмәрдәндә өстәл теннисы белән шөгыльләнергә махсус зал төзелде. Анда инде бер юлы 12 өстәл куеп, тренировкалар үткәрергә була, ярышлар үткәрергә була. Безнең инде бүгенге көнгә хәллектә Шәмәрдәндә өстәл теннисы белән шөгыльләнәләр. Хәзер инде тагын да катырак шөгыльләнербез дип ышандырып каласы килә. Бу зал ачылу белән безгә инде яңадан яңа мөмкинлекләр туа. Без инде хәзер ныклабрак мөмкинлекләре чикләнгән спортчылар белән эшләп башлыйбыз. Сылым шушы бистәдәге халык белән и яңадан балаларны тагын да күбрәк җәлеп итәрбез. Планлаштырабыз, шулай ук детсад яшендәге балаларны шушы өстәл теннисы белән шөгыльләнергә тартырга безнең планнар. Менә шундый планнар белән янып яшибез. Әле менә бүген ачылыш вакытында Рәсәй Федерациясе белән дә сөйләшү булды. Алар безгә тәкъдим итәләр межрегиональ ярышлар үткәрергә. То есть анда менә Кировский областынан килергә мөмкиннәр инде, башка регионнардан. И шулай ук бу базы яңадан сборлар үткәрү өчен дә үзәк булып торачак инде. Алга таба инде менә шушы зал ачылышы белән безнең яңа исемнәр, яңа чемпионнар барлыкка килер дип ышанып каласы килә. Шуннан да зал бүтән таләпләргә туры килә торган дип әйтсәк тә була.
Соңгы уеннар айрыша киеренке булды. Ялгыз разрядта финалга Казаннан Екатерина Зеронова белән Түбән Новгородтан Влада Воронина һәм Оренбург командасы уенчылары Денис Ивонин белән Саади Исмаилов чыкты. Тамашачылар Екатерина һәм айрыша Саади Исмаилов өчен җан аттылар. Кызганыч, Екатерина Зеронова җиңелде, ә Саади Исмаилов җиңүче дип игълан ителде. В очередной раз получился грандиозный турнир богатых собак. Сегодня он еще вдвойне приятнее, так как он стал международным. И мне еще приятнее одержать очередную победу на домашней арене в родных стенах. Да, конечно, очень тяжело, так как я играю в одном клубе и тренируюсь вместе с Денисом Ивониным за Оренбургскую область. И, конечно же, очень сложно противостоять, так как мы уже знаем друг друга очень хорошо. И матчи всегда нервные, тяжелые, сложные. Но сегодня мне удалось одержать победу. Команда зачетында пьедесталның беренче баскычына авыл районнары буенча Саба районы шәһәрләр арасында баш каладан килгән теннисчылар күтәрелде. Рөстәм Миннаханов һәм Игорь Левитин турнирда җиңүчеләрне бүләкләүдә катнаштылар. Игорь Левитин оештыручыларга, Татарстан Республикасына һәм Россия Федерациясе өстәл теннисы федерациясенә рәхмәт белдерде. Шулай ук бүген төбәктә өстәл теннисы белән шөгыльләнү өчен тагын 5 спорт үзәге ачылуында искәтте. Татарстан рәисе Рөстәм Миннаханов хәбәр иткәнчә, Татарстан спортчыларны бу турнирда күрүгә һәр вакыт шат булачак. 23 ел элек башланган турнир хәзер инде халыкара дәрәҗәгә күтәрелде. Ул турнирны оештыручыларга, Саба районы хакимиятенә, җанатарларга, ярышта катнашучыларга рәхмәт белдерде. Бүләкләү тантанасында Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы гимннары яңгырады. Чара бергәләп фотога төшү белән тәмамланды. Республикабызда Бердәм Россия проекты кысаларында герой әтисе фотокүргәзмәсе эшли. Күргәзмә махсус хәрби операция зонасында батырлык күрсәтеп, дәүләт бүләгенә лаек булган һәм яу кырында башын салган герой егетләргә, аларның әтиләренә багышлана. Күргәзмә бу көннәрдә Саба районында эшли. Саба мәдәният йортында республика күчмә күргәзмәсен ачу тантанасында район башлыгы Рәис Миннаханов, Теләче һәм Саба районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров, мәктәп укучылары, волонтерлар, герой егетләрнең якыннары һәм райондашларыбыз катнашты. Егетләребез көндәге безне матур тормышыбызны дәвам иттерүче хезмәт итәләр. Шул вакытта аларның арасында без Минасыл җегетләребезне югалтабыз да. Инде минем әйтәсем килә беренчедән аларның гаиләләренә, әти-әнисенә беренчедән зур сабырлык һәм инде аларга бик зур рәхмәт. Шундый җегетләребезне дөньяга китереп, тәрбия, белем биреп, һәм инде ватанны саклауда дәрәҗәле җегетләрне булдыру. На сегодняшний день с нашего района уже более 300 человек принимают участие в специальной военной операции. Это, можно сказать, уже 1% нашего населения. Они проявляют мужество и героизм, выполняя задачи, которые стоят перед ними, несмотря на трудности, которые, так сказать, приходится им преодолевать. Фотокүргәзмә ватаныбыз тынычлыгын саклап башларын салган геройларга һәм аларның ата-аналарын хөрмәтләүгә, яшь буынны тәрбияләүгә юнәлдерелгән. Ул Ватанны саклаучылар дәүләт фонды, Бердәм Россия партиясе, республиканың әтиләр һәм офицер хатыннары союзлары белән оештырылган. Бу күргәзмә республика районнары буенча ел дәвамында сәяхәт итәчәк. Аның белән һәркем килеп таныша ала ди Саба районындагы Ватанны саклаучылар фондының социаль координаторы Әлфия Мәүлетова. Мәктәп балаларына үсеп килүче буынга шушы портретта сүрәтләнгән әтиләр белән танышып, алар астында язылган улларының язмалары турында информацияны укып, үзләрен киләчәккә көчле булган аларга алмаш итеп сизсеннәр өчен ватанпәрвәрлек
сыфатларын ныгытыр өчен исәпләнгән выставка. Фотосурәтләрдә кулларына күкрәкләрен орден медальләр бизәгән батыр уллары портретларын, бүләкләрен, шәхси әйберләрен тоткан әтиләре. Сурәтләр астына хәрбиләрнең батырлыклары һәм тормышлары турында мәгълүматлар тупланган. Күргәзмәдә Татарстанның 30 районыннан 45 портрет тәкъдим ителгән. Алар арасында 4 Россия героеның әтисе бар. Биредә шулай ук 32 батырлык ордены кавалерының әти-әниләре турында сөйләнә. Бу әтиләр арасында Эчке эшләр министрлыгы пенсионерлары, Әфганстандагы хәрби хәрәкәтләр ветераннары һәм кадр хәрбиләре бар. Районыбыздан әлеге күргәзмәдә үзенең улы Айсафның портретын тотып төшкән Айдар Галиевның фотосурәте дә урнаштырылган. Өстәмә рәвештә тагын 6 герой әтисе булган райондашларыбызның фотосурәтләре дә биредә үзләренең мактаулы урынын алып тора. Бүгенге чарада вафатыннан соң батырлык ордены белән Ленар Юнусовны бүләкләделәр. Әлеге орденны аның тормыш иптәше Ләйсәнгә тапшырдылар. Минем тормыш иптәшем Юнусов Ленар Йосып ала 30 сентябрь 2024 елның контракт төзеп хәрби операциягә китте. Украинада бара торган. Аңынчы инде ул бик нык әзерләнгән. Безнең инде өйдә алып турыда сөйләшүләр буладыр, чөнки аның ватанпәрвәрлек хисләре бик көчле иде. Һәрбер Украина турында, менә шунда барган, шул җирлектә барган сугышлар барганда, ул инде бик борчыладыр янда халык турында. Анда мин барга тиеш. Безнең ир-атларның бурычы илне, ватанны сакларга. Безнең бабайлар да шул җирләрне азат итүдә катнашкан бит. Ничек инде шушындый хәлләрне булдырып була дип ул инде малайларына да шуны әйтәдер. Шулай ук батырлык ордены белән Донецк Халык Республикасының Ясиноват районы Мариновка торак пунктында махсус хәрби операция барышында батырларча һәлак булган Илфат Галимҗанов та бүләкләнде. Әлеге кадерле бүләкне аның әти-әнисе кабул итеп алды. Ул мобилизациядән авырту сәбәпле калган иде. Менә аның уе инде гел армиядә 2013 елда армиядә булды инде ул. Шул армиядан кайткач тагын гел контракт төзеп китәргә исәпләп торды. Авырту сәбәпле аны гел бордылар инде. Менә бу инде СВОга булгач каршы килүче булмады инде. Чөнки бит инде кеше кирәк, сугышчылар кирәк һамандагын. Менә 1 ел булды инде аның өйдән чыгып киткәне 28 мартта. Күргәзмә ачылышында Зөлхабира Әхмәтшинага полк командиры тарафыннан рәхмәт хаты тапшырылды. Зөлхабира апаның улы Инсаф бүгенге көндә махсус хәрби операциядә үзенең хәрби бурычын үти. Кичкенәдән бик кыю булды инде ул, бик тырыш булды. Туганнарын, әти-әнисен үлтерде инде яратмый дип. Авыл халкы бик яратты, укытучылары да, иптәшләре дә. Улыбыз батыр булды, бернидән дә курыкмады, хәбәргә чыкканда да, ялга кайтканда да зарланмады. Аның туган якларына алып кайтып җирләнүенә сөенергә генә кала ди Гөлсинә һәм Дамир Гыйметдиновлар. Аларның уллары үз вафатыннан соң батырлык ордены белән бүләкләнгән. Өлешчә мобилизация белән 22 елның 23 октябрендә шушылай алынды. Экспода 2 ай әзерлек курслар үттеләр инде. И аннары соң шушы Херсонский областька алып киттеләр. Илназ Фәләхов махсус хәрби операция башланганнан бирле илебезнең тынычлыгы өчен көрәштә. Бүгенге көндә ул туган якларында ялда. 25 ел ватанны саклаучылар елы булып саналган. Мин бүгенге көндә отпускыда. Аллага шөкер, мен шундый чарага эләктем. Егетләргә, хатын-кызларга шундый үстек башканнары бу Татарстаннан килеште. Беренчеләр Татарстанда беренче булып ашарды. Күп егетләр белән служить итәм. Төрле яктан, Россиянең төрле җиреннән була. Безгә гел Сабадан гуманитар килеп торганда да гел әйтәләр, менә сезнең Татарстанда шундый бөтенесе бердәм дип әйтәләр миңа гел. Менә сиңа Илназ, Аллага шөкер, гел шулай килеп тора гуманитарка. Үзләрендә бәлки юк дип әйтәләр инде регионда. Мош бардадыр, күреп тә үтелмәде. Мен шуңа әйтәм, Татарстанда мондай чаралар бәк еш үткәрелә. Барсына оештырганнарга бик зур рәхмәт. Рушан Мөбәрәков та яу кырларын үз күзләре белән күргән кеше. 2024 елда Авдеевка янындагы бәрелешләрдә бик каты яралана ул. 4 елда өтеп бара алмадым. Шәмәрдән дә яшәп ятабыз. Группа олып. Шул
аңлайларының исән сау кайтуларын телибез. Әлфия һәм Фидаил Габдрахмановларның уллары да 2022 елда мобилизацияләнә. Ул Херсон якларында хезмәт итә. Безнең булыбыз 10 класс битерде. Аннан соң армияда хезмәт иттек ел. Бердәм Россия проекты кысаларында район мәдәният йортында Герой әтисе фотокүргәзмәсе 1 апрельдән 7 апрельгә кадәр Бойлар сабасында, 8 апрельдән 14-нә кадәр Шәмәрдән мәдәният йортында эшләячәк. Керү ирекле. Геройларыбыз белән тулырак киләсе тапшыруларыбызда безнең геройлар сәхифәсендә таныштырырбыз. Узган атнада Саба муниципаль районында террорчылыкка каршы көрәш комиссиясының киңәйтелгән утырышы башкарма комитетының актлар залында булып узды. Террорчылык һәм экстремизм идеологиясенә, мәгариф һәм яшьләр арасында Колумбайн һәм буллинг күренешләренә каршы туру эшчәнлеген оештыру турында Саба муниципаль районы мәгариф бүлеге җитәкчесе Илфат Шакиров доклад белән чыкты. Шәмәрдән авыл җирлегендә террорчылыкны һәм экстремизмны профилактикалау эшчәнлеге торышы, дини оешмалар һәм авыл җирлеге территориясында булган мигрантлар хакында Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Альберт Вәлиев сөйләде. Комиссия утырышында катнашучылар алдында Саба районы прокуроры Раил Шаймарданов, районның террорчылыкка каршы көрәш комиссиясе рәисе урынбасары Азат Халилов, Саба районы эчке эшләр бүлеге начальнигы урынбасары Сиренат Ногмановлар террорчылыкка каршы көрәш, аңа каршы торуның комплекслы планы һәм Саба муниципаль районы территориясында миграция торышы турында чыгыш ясадылар. Комиссия утырышын Саба муниципаль районы башлыгы комиссия рәисе Рәис Миңнаханов алып барды. Курсабаш сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен интернат мәктәбендә Обилимпикс чемпионаты кысаларында сәламәтлеге буенча тайпылышлары булган кешеләр арасында мөмкинлекләр фестивале үтте. Әлеге фестиваль республикада быел 2нче елын уздырыла. Чарада районыбызның Балкыш халыкка комплекслы социаль ярдәм күрсәтү үзәге, югары утар психик тайпылышлары булган гражданнар өчен балалар интернат йорты, Курсабаш сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен интернат мәктәбе укучылары катнашты. Һәрбер катнашучы төймәдән һәм пластилиннан картиналар ясау, пирография, сабын ясау, сәйләннән эшләнмәләр, шигырь сөйләү һәм җыр компетенцияларында үзләренең осталыкларын һәм мөмкинлекләрен күрсәттеләр. Фестивальдә район башлыгы Рәис Миннаханов, башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, район мәгариф идарәсе җитәкчесе һәм шулай ук республикабыздан килгән мәртәбәле кунаклар катнашты. Вот в республике уже второй год мы проводим такой фестиваль. Порядка 650 детей у нас и подростков участвуют в этом мероприятии в этом году в целом по республике. У нас будет 10 площадок в районах и, соответственно, 23 компетенции, по которым ребята могут попробовать себя, получить первые такие бытовые, может быть, и профессиональные навыки. Ну и впоследствии мы надеемся, что каждый из них, попробовав себя в этих компетенциях, выберет жизненную траекторию и сможет дальше уже развиваться. Фестиваль 11 муниципаль район территориясында үтә. Республикабыз кунаклары әлеге балаларның әти-әниләрен дә шушындый фестивальләрдә күрергә теләүләрен җиткерделәр. Чөнки алар өчен баланың нәрсә белән кызыксынуын күрү, аның үсешенә ярдәм итү бик мөһим дип саныйлар. Фестиваль — это площадка, проводимая для трудовой социализации людей с инвалидностью, людей с множественными тяжелыми нарушениями, в том числе интеллектуальными. Фестиваль — это возможность проявиться, фестиваль — это возможность раскрыть новые таланты, фестиваль — это возможность увидеть, да, какие есть возможности в мире для людей. Әйтеп узганыбызча, фестиваль катнашучылары берничә төрле компетенциягә бүленделәр. Гөлназ Исмәгыйлова Курсабаш мәктәбен тамамлаган. Сабада яши, өстәл теннисы белән шөгыльләнә. Менә инде 6 ел шушы спорт төре белән кызыксына. Район һәм республика күләмендә үткәрелүче ярышларда катнаша. Ә быел ул үзен мөмкинлекләр фестивалендә сынап карады. Сабын ясадык, әйбәт ошады сабынга. Булышалар, итәләр. Алинә Янгучина сәйлән белән күптәннән таныш. Аны сәйләннән эшләнмәләр ясарга әнисе өйрәткән. Әлеге эш мине тынычландыра, кәефне күтәрә. Бигрәк тә мәктәптән арып кайтканнан соң сәйлән тизәргә яратам ди ул. Мин ясыйм бисердан солдатларга браслетлар, обереглар, чтобы аларга поддержка булсын һәм боевой дух күтәрелсен иде. Алсу ханым Хөснетдинова фестивальгә үзенең кызы Алинәне алып килгән. Аларның фестивальдә 2нче ел катнашулары. Ул вакытта ул Кызыл Миша мәктәбендә укый иде. Анда мәктәптән алып килгәннәр. Быел менә соцзащита чакырды да без бик теләп риза булып килдек.
Минем кызым җырлар тыңларга ярата. И диергә үзенчә. Шара ахырында бер генә катнашучы да буш кулы белән китмәде. Аларның һәрберсенә сертификатлар һәм бүләкләр тапшырылды. Саба районы Кызыл Миша авылында шушы көннәрдә истәлекле вакыйга булды. Афган сугышы һәм шик саклау гаскәрләре ветераны 1969-2014 елларда шушы авылда гомер иткән. Әмма бүген инде бакыйлыкта булган Наис Фәиз улы Хафизов истәлегенә ул яшәгән йортка элмә такта куелды. Тулырак алдагы хәбәрдә. Үзе күңелле, үзе моңсу бу чараның төп сәбәпчеләре шушы йортта гомер кичергән Наис Фәиз улы Хафизовның Афган далаларында сугыш кыенлыкларын бергә кичергән хезмәттәш дуслары. Совет гаскәрләренең Афган җирләреннән чыгарылганына бу ел 36 ел тулды. Ветераннар еллар үтсә дә ул вакыттагы авырлыкларны һәм көрәштәшләрен онытмыйлар. Сугышта һәлак булган, аннан исән-сау кайтып тыныч тормышта яшәп вафат булганнарның исемен мәңгеләштерергә тели алар. Афганчы ветераннар республикабызның төрле районнарыннан җыелып кайтканнар иде. Һәм тантаналы шартларда Наис әфәнденең якыннары, авылдашлары белән бергә элмә тактаны ачтылар. Афган сугышчысы турында матур истәлекләрне барладылар. Чара Наис Хафизовның туган көне алдыннан оештырылды. Исән булса, 1 апрельдә аңа 56 яшь тулган булыр иде. Ветеран сугышчыга багышланган мәдәният хезмәткәрләре тарафыннан әзерләнгән ил терәге ир-егеткә дип исемләнгән иске алу кичәсе алга таба Кызыл Миша авылы клубында дәвам итте. Наис Хафизов Кызыл Миша авылында туган, белем алган, гаилә корып үз куышын булдырып яшәгән. Бик оста итеп рәсем ясаучы, агач эшләрен эшләүче, техниканы оста белүче була ул. 1987 елның 26 ноябрендә армия сафларына китә. Башта Хабаровск шәһәрендә шик сакчысы булып хезмәт итә. Шуннан Афган якларына юллана. Наис Фәиз улының утлы далада күргәннәре турында үзе исән вакытта сөйләп калдырган хатирәләре видео язмада да яңартылды. Война без особых причин, война дело молодых, лекарство против морщин, красная кровь, через час уже просто земля, через 2 дня цветы и трава, через 3 она снова жива, и согрета лучами звезды. Кичә барышында имам-хатиб Дамир Мөхәммәтҗанов, җирлек башлыгы Айдар Хаҗиев, геройның тормыш иптәше Гөлфия ханым, балалары, туганнары, афганчы ветераннар Наис әфәнде турында үзләренең матур хатирәләре белән уртаклаштылар. Гөлфия ханымга чәчәкләр бүләк иттеләр. Бу истәлекне яңарту минемчә дөрес булган, кирәк булган. Менә бүген инде Наис абый яшәгән йортта элмә такта куелды. Менә оештырган шушы ветераннар советына бик зур итеп рәхмәт. Шушындай изге гамәлләрне алга таба дәвам итәргә язсын. Иң мөһим инде күп сөйләп тормыйм. Сөйләгән идем шәбәт. Алга көннәрдә менә яшь булганнарга мондай сугыш афәтләре күрсәтмәсен. Хәзерге махсус хәрби операция югалтуларсыз тәмамлансын һәм инде дөньяга тыныч киләчәк, тыныч тормыш урнашсын дигән теләктә калабыз. Афганчы ветераннар алга табада хезмәттәшләрнең якты истәлекләрен яңартуны дәвам итәчәкбез һәм мондый чаралар яшь буын өчен патриотик тәрбиядә диләр. Менә үзебезнең инде нәзер итеп әйтсәк тә була. Наис мәрхүм безгә элмә тактасы куярбыз дигән иде. Шуңа менә бергә хезмәт иткән үзебезнең Татарстан егетләре Арча районыннан Гумеров Фәрит, Хасанов Фәрит, Нияз Муса авылыннан, Кырлайдан, Урнашбаштан, инде монда Теләче районыннан безнең Фәнис, Сава егетләре, Игезәкләр Айдар,
Айрат, Биектаудан Наиб, Yine bunda bizni hurmat etib kelgan Timurshaq yigiti Ildos mana Qizilmisha yigiti bor endi. Mana bizning maqsadimiz turmushga oshdi. Bugungi kunda biz iptashimizga ilma taqta qo'ydik. Yash bugunga bir maqsad etib bo'lsin deb endi ko'p xatiralar baylaydi bizni. Endi biz İngilizce koyup birge Afganda bulduk. Neçe yıllar indi birge dost bulup yaşadık biz. Simyalara bile de eli oralaşabız. Onun bilen utka kirge de korkmaysın. Çünkü şanasın onlar. Onlar конечно kolonunu bile yerdi. Onda bizni ayırı bitirirler. Ayırdılar biz mine aslanlı olgan yigitler bilen başka tarafka bulsak onlar kolonunu bilen Kural produksiya taşıda buldular. Onda da ayıralar, kuşalar, mana şulay, hali vaqt aralaşıp turdik, iyanga ышанып, таянып булай. Наис белән инде без тоже Тимершак мәктәбендә бергә укыдык. Ул бер генә класс түбән укыды. Аннары СПТУ юлларында сабага бергә барып укып йөрдек. Мин инде үзем армиягә бер ел алданрак киттем Наистан, һәм алданрак кайттым. Армиядан кайткач тагын бөтен бәйрәмнәрдә очрашып, күңелле сөйләшеп йөрдек. Әйтик, пограничник лагерендә бергә үткәрдек дип әйтәсе була инде яшеллектә, матурлыкта. Аннары 15 февральдә Афганистан көненә инде җыелайык сабага бик матур күрешеп сөйләшеп йөрдек. Бүген инде аны искалу көне урыны җәннәт түрләрендә булсын, тынычлыкласын. Гөлфия ханым өчен бу көн аеруча дулкынландыргыч булды. Тормыш иптәше белән алар нибары 23 ел яшәп калалар. 2 бала тәрбияләп үстерәләр. Бүген аны гына куанып, Наисын сагынып яши. Ул инде шофер булып эшләде үзенең тормыш юлында. Һәм һәр эшне төгәл башкаручан бик төгәл кеше иде. Бер нинди авырлыктан да куркып калмаучан бик батыр иде ул. Һәр кешегә ярдәм итүчән, кеше күңелле, туганчыл. Афганистанда хезмәт итүе турында иң беренче хат миңа килде. Аларның инде иләренә бер ай хат килмәгән иде. Иң беренче мин белдем аның кайда хезмәт иткәнен. Ул вакытта Наисның абыйсы миннән килеп сораган иде, инде сиңа хат бармы дип. Без армиягә киткәнче очрашып йөргән идек һәм аның хатлары миңа шулай килә башлады. Хатлар инде бик сирәк, айга бер, 2 айга бер килделәр. Һәм Афганистан турында ул хатларда бер нәрсә дә язмады. Афганистан турында истәлекләрне шушы 15 февраль җитә башлагач ул барлый башлый иде. Аның йөрәге кайный иде. Һәм үзенең янында һәлак булган иптәше, райондашыбыз Шайдуллин Фердинандны бик зур олы хисләр белән искә ала иде. Аны югалтуларын күз алдында булгач инде аларга бик авыр булган инде ул. 18-20 яшьлек егетләр бит инде күз каршыңда үзенең иптәшеңне, үзенең райондашыңны шулай югалту. Афган турында кинофильмнар караган вакытта бик авырлык белән карый иде. Чөнки ул аның үзәгенә үтеп калган. Сугыш турында фильмнар караган вакытта, күп вакытта телевизор каршыннан чыгып китә иде. Димәк, бу аның күңелендә зур тетрәндергеч, тирән ис калдырган еллар дип искә алам мин аны. Без инде ул вакытта мин аны олай уйламаганмындыр да, менә хәзер тора бара олыгая башлагач, менә шушы хисләр белән уйланам инде. Бүген мин кабат аны югалту хисен кичердем. Һәм икенчедән инде мин тормыш иптәшемнең бик зур хөрмәткә ия икәнен күрдем. Аның иптәшләренең иремне, тормыш иптәшемне, балаларымның атасын әле дә онытмауларын аңладым. Димәк, ул чын дус, чын совет солдаты, чын ватан пәрвәр кеше булган. Кичәне карарга килгән тамашачы авылдашлар да чараны яратып кабул итте. Ә инде геройны искә алу чарасы аның каберенә чәчәкләр салу белән тәмамланды.
30 март көнне Ислам дөньясы Гыйд-эль-Фитр көнне Ураза гаете бәйрәмен каршы алды. Республиканың барлык иман йортларында бәйрәм гыйбадәтләре үтте. Саба Җәмигъ мәчетенә дә иртәнге сәгатьләрдән дин тотучы барлык кеше изге айның бәйрәм намазын укырга, вагыз тыңлап күңелен сафландырырга дип килде. Бу бәйрәм Аллаһы Тәгалә каршында булган зур бурычны үтәп, төннәрен таравих намазлары укып, шәрәфләнгән бәндәләр өчен бигрәк тә шатлыклы. Чөнки алар Аллаһының әмренә буйсынып, үз нәфесләрен ашау эшедән вә бөтен яман эшләрдән тыеп тордылар. Дөньяда булган һәр эшләребез өчен җавап бирәчәкбез дип, ураза тотып, гыйбадәтләр кылдылар. Шулай итеп Аллаһы Тәгаләгә тагын да якынайдылар. Гадәттә гает иртәнге намаз уку белән башлана. Аннары Коръән укыла. Тапшырылган гает фитр садакаларына Коръән укып дуа кылынгач, гает вагазы сөйләнеп, гает намазы укыла. Бу вакытта Аллаһының фәрештәләре җирдән күккә кадәр тезелеп, безнең гөнаһларыбызның кичерелүен сорап, дуа кылып торалар. Бу көнне өйдән чыгып киткәннән алып кайтып кергәнгә кадәрге вакыт намаздан саналыр. Ходай әҗер савапларын насыйп итәр диләр. Ураза бәйрәме 3 көн дәвам итә. Иманлы кешеләр бу көннәрдә әрвахларны искә алып, алар рухына дуа багышлый, каберләрен зиярат кыла. Авыру якыннарының, танышларының хәлен белешә. Шулай ук бу көннәрдә тәмле исләр чыгарып, таба ашлары пешереп, туганнар, дуслар белән аралашу, бүләкләр бирү гадәте дә бар. Бу үз чиратында үзара җылы мөнәсәбәтләрне арттыруга, туганлык, дуслык җипләрен ныгытуга сәбәп. Аллаһы Тәгалә ураза тоткан һәм үзен бар һәм бер дип йөрткән барлык бәндәләренә әҗер савапларын бирсен. Март айы дәвамында районыбызда төрле дәрәҗәдәге спорт ярышлары үткәрелде. 1 апрель көнне җирлектәге ир-егетләр арасындагы иң көчле волейбол командалары һәм уенчылары ачыкланды. Саба муниципаль районындагы хезмәт коллективларының иң көчле ир-егетләр командалары 1 апрель көнне Алтын туп спорт залында очраштылар. 2025 елгы сезонда волейбол буенча Саба районы чемпионатында 25 команда, 243 спортчы катнашкан. Хезмәт коллективлары, авыл җирлекләре, шәхси предприятиеләр арасындагы иң көчле командалар арасында җиңүчеләр һәм призерлар бүләкләнде. Җиңүче командаларга килсәк, авыл җирлекләре буенча Симет, хезмәт коллективлары буенча муниципальләр командаларына тиңнәр булмады. Район этабында хезмәт коллективлары арасындагы уеннар төгәлләнгәч, җиңүчеләр игълан ителде. 3нче урында муниципальләр, 2нчедә авыл хуҗалыгы идарәсе, 1нче урында Динамо командасы. Шулай ук җиңүче һәм призер командалар, көчле уенчылар бүләкләнде. Иртәгә 5 апрель көнне Байлар сабасындагы Аргама картодромында һәм Шәмәрдән тимер юл вокзалы каршында язгы традицион ярминкәләр үткәреләчәк. Халыкка авыл хуҗалыгы һәм көнкүреш товарлары тәкъдим ителәчәк. Ярминкәләр иртәнге сәгать 7дә башлана. Сезне көтеп калабыз. Тапшыруыбызда сезгә җиткерәсе хәбәрләр менә шулар иде. Алда реклама чыгарылышы һәм аннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз. Күңелле кичләр телибез сезгә.